Амансыз, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда мин Эльвира Камалетдинова. Бүген Ознакайда куркыныч авария теркәлде. Каза күрүчеләр бар. Бүген шәһәрнең Гагарин урамында 12 вольт кибете тирәсендә ВАЗ автомобиле белән Volkswagen машинасы бәрелеше. ЮХИДИ бүлеге начальнигы Александр Лаврентьев белдерүенчә, ВАЗ автомобиле төп юлдан хәрәкәт иткән чит ил машинасына юл бирми. Хәрәкәт нәтиҗәсендә ВАЗдагы пассажир тән җәрәхәтләре ала. Ул Әлмәт шәһәре сырхауханәсенә җибәрелә. Сегодня 14 декабря 2020 года на улице Гагарина, город Ознака, произошло дорожно-красное происшествие. Водитель автомобиля ВАЗ-2110 при совершении маневра разворота не уступил дорогу автомобилю Volkswagen Touareg. В результате ДТП пассажир ВАЗ-2110 пострадал, госпитализирован в МСЧ города Альмейск. Ознакай районында тагын бер янгын, бу хакта тулырак алдагы материалда. Кичә 13 декабрь көнне янгын күзәтчелеге идарәсенең 7-20-01 телефон номерына Октябрь бистәсенең Кояшлы урамындагы хуҗалыкта мунча януы хакында хәбәр килә. Янгын чыгуның сәбәбе мунча миченә якканда янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре сакланмау ди янгын күзәтчелеге бүлеге. Янгынны вакытында хәбәр итү янгын части хезмәткәрләренең оператив эшләүләре нәтиҗәсендә утның күрше йортларга таралуына юл куелмый. Каза күрүчеләр юк. Авыл хуҗалыгының терлекчелек тармагында җаваплы чор малларны кышлату чоры. Кәкриелга авылында узган район семинарында шушы тармак буенча 11 айлык эшкә нәтиҗә ясалды. Семинар киңәшмәне район башлыгы Марсель Шайдуллин, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Рамил Исламов алып барып, анда хуҗалык җитәкчеләре, авыл хуҗалыгы идарәсе белгечләре катнаштылар. Киңәшмәдә районыбызның терлекчелек тармагында 11 айлык нәтиҗәләр буенча йомгак ясалып, малларның баш санын киметмәү, тукландыру һәм кышлатуның барышына кагылган мәсьәләләрне күтәрделәр. Статистик саннар белән таныштылар. Шулай ук күрсәткечләргә тукталып, хуҗалыкларда эшнең ни дәрәҗәдә оешкан төстә баруын ачыктан-ачык сөйләшеп, фикер алыштылар, белгечләрнең киңәшләрен тыңлап, хәл итәсе мәсьәләләргә тукталдылар. Алдагы семинар киңәшмәдә шушы көннәрдә булачак. Районда күренекле шәхесләребезне искә алып, зиярат кылулар дәвам итә. Район җитәкчелеге шушы көннәрдә генә Ознакайның мактаулы гражданины, Россиянең һәм Татарстанның атказанган нефтчесе Рауил Ишкәевне искә алдылар. Рауил Калимулла улы моннан 15 ел элек фаҗигале төстә вафат булган иде. Аның каберенә килгән җитәкчеләр, бергә эшләгән хезмәттәшләре һәм Ознакайлылар аны бары тик уңай яктан гына искә алып, хатирәләрне яңарттылар. Ул чыннан да уникаль шәхес, таләпчән җитәкче, алдынгы карашлы, яңа идеяләргә бай булган күркәм һәм күренекле кеше иде. Ул төзеткән Октябрь бистәсе дә аның хәтерен яңартып торучы җинак һәм матур бер шәһәр тибындагы поселок буларак яши. Районда аның исемен йөртүче ял паркы Рауил Ишкәевнең матур эшләрен, куйган хезмәтләрен искәртеп торучы бер урын буларак саклана. Ял көннәрендә ватан геройларына багышланган футбол буенча турнир узды. Футбол турниры район җитәкчелеге һәм яшь командалар катнашында күтәренке рухта башланып китте. Бу уңайдан район башлыгы команда капитаны Марсель Шайдуллин спортка һәм спорт белән шөгыльләнүче яшьләргә карата үз фикерләрен җиткерде. Спорт — это моя жизнь, поэтому особенно вот футбол, хоккей, баскетбол, волейбол. Мои любимые виды спорта. 6 лет занимаюсь, во дворе играли в футбол. Занимался футболом, потом национальной борьбой также занимался. На Сабантуях выигрывал. Футболом играл за школу, за город, за институт. Поэтому без спорта никак. Спортом нужно заниматься. Это мое кредо. Мы всегда стараемся поддержать детей. У нас очень много и секций по разным видам спорта. В Четвертого-Арене только около 1000 детей занимаются и бадминтоном, и футболом, и национальной борьбой. Поэтому все зависит от ребенка. Мы всегда поможем и покажем, как нужно это заниматься и спортом, и дадим направление ребенку. Тренерский состав у нас очень сильный. Поэтому мы с детьми конкретно работаем и будем заниматься, будем поддерживать, помогать. Ватан геройлары көне уңайнан уздырылган футбол турниры оешкан төстә узды. Киләчәктә мондый спорт ярышлары алга табада даими узачак. Шулай булмыйча мөмкин дә түгел. Ознакай бит спорт шәһәре. Моны республикада да бәялиләр. Ел йомгагы буенча Ознакай ГТО нормаларын тапшыруда һәм авыл спартакиадасы буенча 2-нче, инвалидлар ярышларында 1-нче урынны яулады.
Футбол турниры нәтижелерine келгенде бірінші орында район хакимияты командасы, 2-де спорт идарәсе, 3-ші орында полиция бүлігі командасы һәм 4-те мәгариф идарәсе командасы. Спорт хабарларында дәвам итеп, узган шимбәдә Азнакайда шаңғы сезоны ачылып, шаңғы спортын сөючеләрне үзенә җыйды. Ярышны район башлыгы Марсель Шайдулин ачып, шаңгычыларга, спорт сөючеләргә уңышлар теләде. Ярышта гомум белем бирү мәктәпләре, оешма предприятиеләр, җитәкчеләр, Азнакайның олысы кешесе, барлыгы 9 предприятиедән 70 кеше катнашты. Һава торышы да шаңгычыларга уңай булды. Шөпшен салкынча кышкы көн иде. Шаңгы сезонын ачкач, ярышка старт бирелде. Урман юлы буйлап битләре алланган, үзләрен шөпшен спортчылар итеп хис иткән шаңгычылар алга омтылды. Аларның һәр кайсысында финишка беренче булып килү теләге иде. Берничә сәгатькә сузылган ярышлар тәмамланып, җиңүчеләр дә билгеле булды. Үз яшьтәшләре арасында чемпионнар булып Мәгариф идарәсеннән Диана Тембикова, Зөлфия Гордеева спорт идарәсеннән, нефть һәм газ чыгару идарәсеннән Рәзилә Шәрипова, Айгөл Хәсанова социаль яклау бүлегеннән һәм Мәгариф идарәсеннән Нәфисә Шафиковалар танылдылар. Ир-егетләр арасында Актүбә бистәсеннән Шамил Курбиев, Рамил Халиков, НГДУдан Айрат Гафуров, район башкарма комитетыннан Данис Мусин, Микулин авыл берәмлеге башлыгы Эмиль Такиулин, гимназия директоры Альберт Рахмановлар җиңүче титулына ия булдылар. Алтын медаль ияләре булып Азнакайның 2-нче мәктәбеннән Әдилә Гайсина, Актүбәдән шулай ук 2-нче мәктәп шаңгычысы Исмаил Хабиев, 1-нче мәктәптән Аделина Низаметдинова, Камил Сабирҗанов, Рәйлә Госманова, Артем Афанасьев, шулай ук Актүбәнең 2-нче мәктәп укучылары танылды. Командада 1-нче урынны Актүбәнең 2-нче мәктәбе, 2-нче урынны Азнакайның 5-нче мәктәбе, 3-нче урынны Кәкриелга урта мәктәбе алды. Шушының белән сезнең игътибарга әзерләнгән материалларыбыз тәмам, атналарыгыз уңышлы һәм файдалы үтсен. Исән сау булыгыз. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево. Шейхутдинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 392 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНФЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет»
Строймаркет – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.